Халык сәнгате һөнәрләре техникумында студентлар белем алу белән бер рәттән үз юнәлешләрендәге конкурсларда да еш катнаша. Бүген һөнәри белем йортында профессионал дип аталган төбәк-ара ярыш тәмамлана. Һөнәрчеләр конкурсыннан Мөршидә Җиһан репортажы. Халык сәнгате һөнәрләрен яңартып яшь буынга җиткерүче уку йорты өчен әлеге конкурслар даими дисәк тә ялгышмабыз. Биредә укучы студентлар төбәк ара гына түгел, халыкара күләмдә дә беренче урын ала. 28 февральдән башланып китте төбәк ара чемпионат профессионаллар дигән. 4 компетенциядә бара бит инде монда безнең ювелирлар, керамиклар, агранка һәм балчыктан уеп эшләнмәләр эшләүче балаларыбыз инде. Шуның өчен бик балаларны төпле итеп әзерләдек. Ел буена әзерләнгән балалар үзләренең һөнәрләрен күрсәтәләр. Экспертлар инде безнең өчен дөрес иттереп сайлап алачаклар дип өметләнеп калабыз. Әзер булсагыз, 1-2-3 башлыйбыз. Һәр эшнең җае булган кебек конкурс башланганчы катнашучыларга күрсәтмәләр бирелә. Шимал әзер, эш кораллары да җитәрлек. Иң мөһиме вакытны дөрес бүлү. Тарелкалар ясыйлар, плиткалар ясыйлар, аларны бизиләр, печкаларны программировать итәләр, аланда печкада обжигать итәбез. Укучылар инде безнең төрле мәктәпләрдән. Менә 121-нче лицейдан бар, адымнар бар, Куюкидан алгоритм мәктәбеннән бар. Алар барсы да бездә менә ел буе әзерләнеп, бүген инде чемпионатта катнашалар. Керамика белән эш иткәндә сакчылык кирәк. Ул ярылырга мөмкин. Шуңа да биредәге кызлар маникюр дип аптырамый. Алар үз һөнәренең остасы булу өчен ярыша. Жюри хузурына алар менә шушыңа охшатып бизәлгән тәлинкә һәм плитә тапшырырга тиеш. Ә биредә зәркәнчеләр мәшкилә. Әзер үрнәккә карап асыл ташлар кырлана. Махсус станоклар ярдәм итә итүен күз белән чамалауда кирәк. Конкурс шартларында кырлау бераз шүрләтә дә. Әмма остазлары аңлатуынча студентлар сынатмый. Нәтиҗәләр дә өметле булырга охшаган. Җиңүчеләр республика этабына уза. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.